Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Безнең рухи мәсьәләбез, рухи мирасыбыз ни хәлдә? Кулъязмалар һәм иске китаплар, борынгы язмалар. Шулар хакында сөйләшәбез. Татарстан Республикасының Милли китапханәсенең сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлеге мөдире Айрат Заһидуллин студиябыз кунагы. Хәерле көн, Айрат, исәнмесез? Хәерле булсын. Быелгы археографик экспедиция нәтиҗәләре хакында сөйләшербез. Кайсы районны йөреп чыктыгыз? Быел без Казан арты Арча районында булдык. Инде без 15нче елдан бирле җөрибез Арча районында. Параллель рәвештә бер атнасын Мамадашта җөргән булсак инде, бер атнасын Арчада җөридек. Быел инде фақат ике атнасында экспедициянең Арча районына, Арча төбәгенә багышладык. Бер 11ләп авылны җөреп чыктык. Барысы татар авыллары дип. Татар авыллары. Үзегез генә идегезме? Бүлек хезмәткәрләре дә булды, үзем дә булдым. Һәм ниләр табылды? Монысы инде безнең иң кызык тема. Хәзер моны әтрафлап сөйләшербез. Якынча менә хәзер без кайткач бит инде тасвирлау белән шөгыльләнәбез. Бу алып кайткан табышларны 170 берәмлегә бер басма китаплар белән, кулъязма китаплар һәм башка төрле документлар белән 170тән артып китте инде берәмлек саклаш берәмлеге. Алар инде төрле истәлектәге әйберләр, күбрәк инде кулъязмаларга килгәндә, ул дини истәлектәге шәригать мәсьәләләренә багышланган дугалар, иман шартлары, ниндидер рисаләләр, һәм шулар арасында дини истәлектәге хикәятләр, кыскача гына хикәятләр бар, озын хикәятләрдә Фәрдин Гаттарның китаплары, әсәрләре бар, Аллаһ Суфи әсәрләре бар, инде бәйт, мөнәҗәт, җырлар, шигырь дәфтәрләре, гадәттәге шул татарда булган репертуар инде ул. Көндәлекләр белән хронографларда шәрифләндерә әле. Алар арасында инде көндәлек язмалары да бар. Ә менә сезгә башлыча гарәп язулары гына кызыклымы, әллә башкаларын да бирәләрме? Менә бу да бар иде дип. Әллә инде үзләре укый белгәнне бик тәкъдим итмиләр. Мәсәлән, инде менә ул имла күчешенә килгәндә бит билгеле 28дән соң латинга күчәләр, Ямалевка 39дан соң кириллица, кирилл хәрефенә инде. Менә без йөргәндә шундый хатлар килеп чыктылар 53нче, 55нче елга карый. Мәсәлән, кирилл язуы белән язылган, Сөрде дигән авылдан килеп чыктылар алар. Мәсәлән, анда туганнарына, әниләренә хат язганнар. Балалары Казанда яшәүче һәм инде шунда менә шул елларны, Казандагы халәтне тасвирлыйлар алар. Һәм шул ук вакытта килә хатлар Ташкенттан. Анда инде вазгыять башкачарак инде. Ул үзенә күрә бер шул тарихны чагылышы бит инде шул чордагы халәтнең чагылышы. Һәм инде мәсәлән әйтик 40нчы елларда хатлар Байкал авылыннан таптык без аларны. 45нче, 44нче еллардан алып, анда яшәгән яшь кызлар торф чыгаруда булалар, һәм инде аларда менә шул иләренә хат язалар, анда авыл тормышын тасвирлап. Шуңа күрә гарәп язуы гына түгел инде, ул шул кирилл язуы белән язылган чыганаклар да безнең өчен бик кызыклы. Экспедиция барышында узган ел тәҗрибәләреннән хәтерлим инде мин фотоматериалларда җыеп кайта торган игез. Быел булдымы? Ул бик гел чыгып тора торган әйбер түгел шул фотоматериал. Быел андый нәрсә булмады. Быел инде менә без җиргәндә кулъязма белән басма китаптан тыш документ материаллар чыкты. Документлар, мәсәлән, шул ук имамлыкка указ мәшһүр. Монда ул бу Кызыл Яр авылы, элекке исемнән Куллар авылы инде 25нче елда Уфада менә анда Риза Казыйның имзасы да тора. Һәм дә шул ук гаиләдән чыкты менә шундый удостоверение дип әйтелгән рус телендә татар кешесе учительский школа цивильскийда бетергән. 2 класс шуның хакында менә шундый таныклык биргән булганнар. Менә шундый әйберләр чыга. Ул вакытта шу ел өязе дип атала. Инде без өстәлдәге әйберләргә керешкәнбез икән. Менә бу кулъязмаларында әйтеп үтик әле каршыгызда санлы китап. Мәсәлән, менә үзе кыяфәтенә бик теге әллә нәрсә бик чырайлы булмаса да, мактарлык булмаса да, мин аны алып килдем, мин шуңа күрә бу иң бурангысы. Бу 17нче гасырга карый. Без аның датасын төгәл генә билгели алмыйбыз, чөнки аның колофоны сакланмаган. Гадәттә кулъязмада ахырда инде колофон дигән җирендә кем күчергән, кем тарафыннан күчә, кайсы җирдә һәм ничәнче елда күчерелгәне языла. Монда инде ул сакланмаса да, кагазына карап, якынча шул 17нче гасыр дип әйтә алабыз моны. Бу иң бурангы табылган кулъязма быел. Бу 1600 фәләнче ел булган. Бу инде дугалык җыентыгы, дугалыклар, алар шунысы белән кызык. Монда татар телендә бу дугалар. Татар телендә һәм монда инде тылсым ниләре дә бар.
Ул тылсым дигәч инде сихер түгел, тылсым инде ул менә шул давалау, ниндидер имтиннан коткару, күз тиюдән итү, элгәре вакытта бит шуның белән эш иткәннәр менә. Икенче кулъязма, мәсәлән, шәригать мәсьәләләренә багышланган рисалә татар телендә 1799 елга рисалә. 1800 дип алсак та, моңа инде 220 ел тирәсе. 1799. Бу 18-нче гасырга түгәрәкләп алсак 1800 була. Шуннан да шактый кызыклы. Кайсы авылдан табылды? Бу иң борынгы кулъязма дигәнем инде бусы Түбән Ыры дигән авылдан, аны авылның абыстайы Язилә абыстай Вәлиева безгә бүләк итте, тапшырды. Безгә ярдәм күрсәткән, безне ачык күңел белән каршы алган һәрбер кешене атап булмас, һәм без инде булган авылларда безгә ярдәм иткән кешеләргә бөтенесенә дә рәхмәт теләп, бигрәк тә безне Радиф әфәнде Латипов каршы алды беренче чиратта, ул ярдәм итте, ул бер төрле этәргеч тә биреп җибәрде безгә беренче табышларны ясаганда. Һәм Яңа Кенәр мәктәбенең директоры Әгъзам әфәнде бик Гайфурин бик ярдәм итте безгә менә. Без булдык Яңа Кенәрдә, Яңа Кенәр бик зур авыл инде ул, аңа безнең 5 көн китте артыгы белән. Һәм иң күп табыш билгеле Яңа Кенәрдә булды. Аннары инде без булдык Байкал авылында, Яңа Сәрдә дигән авылда, Түбән Ыры, Югары Ыры, Кызыл Яр, Сөрде авылларында булдык. Бишмәнтауга барып килдек, Мәмсә мәчетенә дә кирип чыктык. Шуңа күрә безнең шактый сәфәр бай булды. Менә кайбер кешеләр мәчетләргә китерә. Анда ничек һәр очракта да ул акланамы, әллә мәчеттә булмаса да? Күбрәк инде билгеле соңгы елларда аның кадәр без изләгән әйберләр әзрәк инде, без изләгән кулъязмалар әзрәк чыга, күбрәк Коръән битләре, аеры-аеры Коръән битләре билгеле, җылдан-җыл сакланышлары түбәнәя бара, аны әйтергә кирәк, яшермичә дә. Менә тагын сезне борчыган нәрсәләр бар, шуларга да тукталыйк әле. Әлбәттә, шул кадәр зур эш башкаргач, кеше арасында йөргәчәйме, аларның язмышы өчен борчылгач, менә бу язмаларның, документларның андый мәсьәләләр бардыр. Нәрсәләргә игътибар итәсез күбрәк? Билгеле кеше, мин аны гел әйтеп киләм инде, бүгенге көндә бу язуны сирәк кеше укый. Аны кайбер әбиләр әйтә инде, укытып караганы муллага укый алмады дип, чөнки безнең бит инде муллалар укый Коръәнне тәҗвид белән. Бу инде татарча гарәп язу белән. Анда инде аны укып ялгап җибәрү кыенрактыр бәлки, шуңа да әйе. Һәм инде сакланыш мәсьәләсе. Әйе, бик хәсиятләп саклаган кешеләр дә бар. Бик кадерләп саклаганнар да бар инде, кайберәүләре барлыгында бик белеп бетермичә каядыр шундый авыррак хәлдә саклаганнар да бар, әмма ләкин барыр саклыйлар. Элек заманнарда менә теге тыелган заманнарда аларны бит инде күпләп зиратларга илтеп күмгәннәр, каядыр чормаларга, базларга яшергәннәр. Хәзер инде аларны табып алу, чыгару, минемчә бу реаль әйбер түгел. Юк инде билгеле зиратка күмелгәне инде аның хәзер инде шереп биткәндер инде, шул көлгә әйләнеп, туфракка әйләнеп. Әмма ләкин менә әле каядыр чормада сакланганнар, әле коткарып калырга була. Мунча башларыннан төшереп коткарып калырга була. Кайберләрнең инде халаты авыр. Хәле алар инде мүкләнеп биткән булганда, мамыкка әйләнгәннәр дә бар инде, кызганыч хәлдә булганнары да бар. Халыкның мөнәсәбәте дә төрледер дип уйлыйм, чөнки кешеләр бит инде бик төрле. Үзебез дә кешеләр белән ишетәбез, аңлыйбыз. Бөтен кеше дә теге ачык күз белән ахитып тормый да торгандыр. Дөресен әйткәндә, бу мин инде уйлаганым, узган ел бит чыкмадык без. Пандемия башлангач, коронавирус дип, кеше куркыр дип, бу ел чыккач инде уйлаганым, барыбер кеше шикләнер дип. Алай түгел, шул елдагыча безгә шикләргә караган 1% ул саклана, әмма ләкин шул сәбәбе пандемия инде. Бу җылы. Күпчелек халык безне аңлый. Бигрәк тә укытучы кешеләр, китапханәчеләр, клуб мөдирләре, алар инде абыстайлар да, музей җитәкчеләре, күпчелек халык безне аңлап, безгә ярдәм итәргә тырыша. Менә монысын сөендерә. Инде менә хәзер китапларның, кулъязмаларның фәнни язмышы. Менә алар бит инде күпләп сезнең кулга килеп керде, шушы берәмлекләр име. Аларны шуннан нишләтәсез? Системага салу барам. Аларны тасвирлау беренче. Беренче атрибуция дип әйтәбез инде, ачыкларга тырышабыз. Авторның исемен, эчтәлеген, кулъязманың, басма китапның булсынмы, һәм инде аларны тасвирлап, электрон каталогларга кертеп, номер инвентарь сугыла бит инде, һәм дә ки шул безгә килүче укучыларыбыз, галимнәр, шәкертләр, аспирантлар инде алар белән килеп шөгыльләнә, өйрәнә аларны. Безгә инде төрле төбәкләрдән дә килә, Казан галимнәре генә түгел, шәкертләре генә түгел, студентлары, Амстердамдан, Төркиядән дә, Үзбәкстан, Казакъстаннан да галимнәр килеп өйрәнәләр, кызыксыналар бездә сакланучы бу мирас белән.
Һәм дә кейинде шул без күргәзмәләрдә оештырабыз. Аннан да тыш, менә быел 9 сентябрьдә ачылды Мәскәүдә Көнчыгыш музейда Мәккә белән Мәдинәгә багышланган күргәзмә ул ислам сәнгатендә Мәккә Мәдинә сүрәтләре дигән. Һәм инде бездә бүлектә сакланучы кайбер материаллар ул күргәзмәдә кулланылды, куелды. Һәм инде менә әле тагын бер алдан бәлки әйтү дә кирәкми торгандыр инде кычкырып, әле чыкмады ул, әзерләнә чыгарга бик гүзәл, нәфис альбом. Бездә Казанда, бездә генә милли китапханәдә түгел, милли архивта һәм Казан дәүләт университетының китапханәсендә сакланучы Алишер Наваиның әсәрләренең, кулъязма нөсхәләренең фотоальбомы чыгачак. Шундый аның факсимилелары белән, күчермәләре белән. Шактый кызык хезмәт булыр ошап тора. Һәм әлбәттә инде менә аларның күбесе теге мөкәммәл дәрәҗәдә булган, башы азагы табылганнардыр дип беләм инде. Менә шундый китап рәвешенә керә, шулай бит. Әйе, бу инде безнең археография сериясе 27 китап чыкты. Гарәп хәрефләр белән язган, бик күп фарсы, госманлы төрек, гарәп алымнары да кулланыла һәм сүз тизмәләре, җөмләләре дә бар. Бакый Урманчы бик гыйлем кеше булган бит инде ул якта. Бу инде менә шигырьләр китабы, шигърияткәрләр дип атала. Бу соңгысы әле генә янга төште. Табактан дип әйтик инде, 27 китап, бу 12 гасырдан алып 19 гасырга иҗат ителгән шигырьләр җыентыгы. Безнең бит инде шагыйрьләр бик хисап булган. Монда инде моңарчы билгеле Мөхәммәдиярлар, Мөхәммәд Әминнәр, Өмми Камалларның шигырьләрдә керсә, һәм моңарчы фәнебездә әдәбиятта билгеле булмаган шигырьләр дә кертелде бу җыентыкка. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, менә бу кулъязма мираста шигырьләргә халыкның шактый зәвыгы бар, бик әһәмият биргәннәр инде, әйме? Шигырь рәвешендә сөйләүгә, язуга, аларны саклауга. Безнең бит халык ул китаплы халыкка түгел, шигъри күңелле халык бит. Ул шигъри җанлы кешеләр. Хәтта үзенекен булмаса, кемнекен булса да күчереп язган, әйме? Тукай күчермәләре башкалар. Кайтып әйтсәм, Кыйса Юсуф әсәре генә Кылгалинең 50ләп нөсхәсе генә саклана инде бүгенге көндә Казанда менә табылды. Мәсәлән, менә буларны оештырган вакытта, халыкка чыккан вакытта ниндидер бәлки белдерүләр оештыру кирәктер, бәлки инде ул аны эшләп тә нәтиҗәле булмый торганда, менә ул мәсьәләдә нишләргә? Концертны куйганда да бит, мәсәлән, артистлар баштан белдерү бирә, кеше килсен өчен. Безнең эшне концерт белән чагыштыру кыенрак инде билгеле. Халык инде ул концертка игътибарны күбрәк җәлеп итә. Анысны әйтергә кирәк. Без инде үзебезчә шул радио аша чыгыш ясыйбыз, телевидение аша, мәсәлән, бу Сулы Мамадышта, Ныктада, Арчада, без менә Арча радиосыннан чыгыш ясыйбыз. Алдан килгән вакытта инде килеп беренче көнне кереп, алар безне кулай җыеп каршы алалар. Әмма ләкин җиргән вакытта, менә ничә 5-6 ел эчендә бер-ике тапкыр гына әйе ишеттек, әйе күрдек дип әйткән кеше булды. Дөресен әйтергә кирәк, яшәп әйтмим. Бу жолы инде менә безнең җирү турында WhatsApp аркылы хәбәр таралды. Радиф әфәнде менә искә алып киткән яңа көннәрдә яшәүче милләттәшебез, ул инде үзенә күрә безгә шулай ярдәм кулы сузып, WhatsApp аркылы хәбәр салган булган. Андай төшләр булды, менә WhatsApp'та күрдек бит, әле безнең ниде җәмгыять бар WhatsApp'та, шунда яздылар бит, әйе беләбез дип әйтүчләр булды. Менә башка районнарда бәлки кешеләр саклап торалардыр шунда язуларны, кая бирим икән дип аптыраучылар очрый, безгә дә әйтәләр, кемгә бирим икән. Менә аларга нинди теләкләрегез бар? Алар инде безгә хәбәр итә алалар, Татарстан милли китапханәсенә. Безнең үзебезнең сайтыбыз бар, анда бөтен координатлар кертелгән, ул сайтта язылган. Телефонда әйтсәм ярый торгандыр. 292-0928 бу безнең телефон бүлекнең. Ул инде 843 дигән коды да бар алдында аның. 292-0928. Мөрәҗәгать итә алалар. Әгәр дә инде һәр хәлдә тапшырмасалар да, гаиләдә саклыйсылары килсә дә, безнең өчен әһәмиятле булса, ул чыганак, без аны күчереп алабыз. Хәзер техника заманасы бит инде. Безгә тапшырсалар, тагын да әйбәтрәк инде. Яхшырак саклана. Һәм алга таба менә кайсы районнарга планлаштырасыз чыгарга? Ниятләр бар. Арча районы бик зур булып чыкты бит әле. Авыллары бик күп, әле без аның шул яртысын җиреп чыкканбыздыр инде. Әмма ләкин әле икенче яртысы кала бирә барыбер. Җирис килә, чөнки табасы килә бит инде. Без инде өметләнеп җирибез. Тагын да моңарчы фәнебездә билгеле булмаган берәр әйбер килеп чыгар. Шундай фәнни ачыш ясарбыз дип, тагын менә шул археография, татар археография сериясендә тагын китаплар бастырырга чыганаклар булыр, мәгълүмат булыр дип өметләнеп җирибез. Киләсе елга да без әле Арча төбәгенә
барга дип уйлап торабыз. Менә галимнәр арасында сезнең җыелган фонд белән шушы документлар белән эшләүчеләр очрыймы һәм башлыча нинди юнәлешләр кызыксындыра аларны? Әдәбиятчылар, тарихчылар, шул Галимҗан Ибраһимовның тел әдәбият сәнгать институты галимнәре, тарих институты галимнәре шөгыльләнә. Казан федераль университеты шәкертләре килә безгә. Алда әйтеп киткәнчә, чит илдән килгән галимнәр дә безнең белән бик кызыксыналар. Аннары инде без экспедициянең тыш битендә безгә булай да халык мөрәҗәгать итә, анда яшәүче милләттәшләребездә һәм безнең бик кызыклы яңа бер коллекция бар, аңа бер 5-6 ел гына бул татар мөхаҗирләре коллекциясе. Без аны бик байыттык, аның безгә ярдәм күрсәттеләр инде аны байытканда безнең читтә яшәүче милләттәшләребез, шул Төркиядә, Алманиядә, Төркия рәфәндә сугыкканда, шуңа барадыр дип әйтергә, Төркиягә сугыккан иң күп бүләк итүче инде ул безгә китапларын шактый бик кызыклы Финляндиядә басылган, Германиядә, Алманиядә, Төркиядә басылган чыганакларны безгә тапшырды. Һәм менә соңгысы булганы хәбәрче дигән журнал Стокгольмда татар җәмәгатьчелеге тарафыннан чыгарылган 52 елда кызганыч бер генә саны чыгып калган инде аның, әмма ләкин ул бик бәһа чыганак безнең өчен. Бик бәһа, бик матур сүз әйттегез. Бәһасез. Менә сезнең бүлек бит әле сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлеге дип атала. Менә кулъязмаларны сөйләштек. Ниндидер ара-тирә бик сирәк басылган, сирәк очрый торган китаплар тап булдыгызмы, бармы алар? Китаплар бар, күбрәк билгеле чыга дини эчтәлектәге дәреслекләр. Ул Галимҗан бар, диннең дәреслекләре, Саватханнар, Гыйльмәхәлләр, ул Сыңгатулла Бикбулатовның, шул ук Ризаэддин казыйның дәреслекләре, насихатлары. Соңгы менә экспедициядә инде без тап булдык Захир Бигиевның Мәгарәнәһәргә сәяхәт дигән китабына. Ул бик еш очрый торган әйбер түгел, әдәби әйбер бит роман. Һәм инде шул мәктәп дәреслекләре, география, хисап дәреслекләре чыга. Бик әйбәт сакланыштагылары бар. Яңа кебекләре дә бар аларның арасында. Мәсәлән, менә Сердә авылында, Мисырда 1901 елда дөнья күргәнен бастырганнар аны. Шәриф матбагасында Хаятул хайван дигән китап булган, шундый Камалетдин Дәмири дигән галим Мисырда 16 гасырларда шул 2 томда басылып чыккан менә шул китапта таптык. Хайваннар тормышы дип тәрҗемә ителә. Хайваннар тормышы. Хаятул хайван. Хаятул хайван дигәне ул инде төрле чыганаклардан җыелган, төрле хайваннар турында мәгълүмат. Анда мәсәлән берәр хайванга бик кыска багышланган өлеше дә бар, анда берничә сүз белән генә язылганнар да, бар инде бит язылганнар да, арысланнар турында мәсәлән. Анда аларның хадисләрдән дә, Коръән сүрәләреннән дә алган кайсы галимнәрнең китапларыннан да алып җыйган әйбер, ул билгеле әйбер, әмма ләкин барыбер кызык чыган. Сезнең кызыксыну даирәсе ул татар чыганаклары икән аңладык. Менә гарәп, фарсы чыганаклары очрыймы? Туры киләме? Очрый. Менә татар кулъязмасы дип әйтсәк тә, аларның теле гарәп тә булырга мөмкин, фарсы да булырга мөмкин. Чөнки инде аларны укыганнар, аларны кулланганнар, ул инде көндәлек тормыштагы китаплар. Яшьләр кызыксынамы менә шул әйберләр белән? Фанат дәрәҗәсендә менә миндә йөрер иде, миндә карар инде. Андый кешеләр бармы, әллә бик сирәкме? Бар, әмма ләкин менә шул соңгы вакытта безнең элек бит инде үзегез хәтерләсәгез, татар филология факультеты ел саен Җәүдәт абый Миннуллин кызганыч мәрхүм булып китте бит инде, аның җитәкчелегендә чыга торганнар иде студентлар. Хәзер инде без әлегә менә үзебез генә җырыйбыз. Мирасхана инде ул Галимҗан Ибраһимов тел әдәбият сәнгать институтының хезмәткәрләре, җегетләр җырлар. Аларның инде комплекс экспедициялар, фольклор да җыйный, эпиграфика белән дә шөгыльләнә, шул ук чиратта без чиста археография гына инде китап эзләү белән шөгыльләнәбез. Без инде өметләнәбез, яшьләрдә кызыксыну бар дип, уяныр дип, безнең белән чыгарга теләрләр дип киләчәктә. Ләкин минем уйлавымча, менә сезнең галим комарлыгы, азарты дип әйтгәндә, авылга барып төшкәс, мәсәлән, сез археография җыйып ятасыз дип берсе килеп әйтсә, менә безнең анда бик борынгы бер кабер ташы бар иде, сез бит монда инкар итеп китмисез барыбер. Юк, инде барып укырга тырышабыз, инде ул кабер ташларына караганда бит инде китаплар да чыкты. Ничә районныкы, шул ук Мамадыш, Күкмара, Балташ, Арча районыныкы чыкты. Бәлки кайсыдыр авылларга барып җитми торгандыр ул китаплар, но әмма дә ләкин аларның район үзәгендәге китапханәләрдә ул китаплар бар. Халык инде шул китапханәдән алдыртып булса да карыяла, кызыксына. Шул зиратта булган ниләр белән, кабер ташлары белән. Күпчелек кабер ташлары, борынгылары бигрәк тә тасвирланган аларның шул китапларда.
Айрат, менә бу бик кызыклы шәһадәтнамә, мәншүр дип атала бу инде ул. Әйе. Указы мулла дип язганнар бит инде. Демәк, менә шу указы була инде бу. Мәншүрле мулла, Мәншүрле дип әйтәләр. Безнең менә Арча кантонының Татарстан Республикасының Кечкенәш дигән дип язган инде аны. Менә анда деревня Кечкенәш Джафарова дигән кешегә биргәннәр. Имам Хатип укый инде бу. Хафизетдину Джафарова дигән кешегә имам хатип вазифасын башкара ала дип шундый шәһадәтнамә биргәннәр 25-нче елда. Бу инде соңгыларыдыр, чөнки алар шуннан соң инде безнең андый укытулар, указ бирүләр тукталгандыр дип белмичә. Бу инде мөфти Ризатдин Фахретдинов имзалаган указ. Мондый мәншүрләр, указлар бик еш чыкмый. Сирәк чыга. Менә бу Кызыл Яр авылыннан безгә тапшырдылар. Берсе чыкты Сирда авылында шундый. Низаметтин исемле кешегә имамлык вазифасын башкарырга дип биргән. Менә шул 26-нчы ел булса кирәк дип хәтерлим. Шундый указ менә. Кешеләр өчен бит инде бу гаилә кыйммәте буларак мөшле кадерледер дә, ничек соң ризалашып бирделәрме? Ризалашып бирделәр. Баштан менә килеп кергәч тә бит инде кеше шикләнә, нинди кеше инде бу килеп иске китап сорап йөри дип шикләнеп караучылар да бар. Дөрес микән соң инде бу дип килеп кергәч тә. Инде сөйләшеп, аңлашкач, ниткәч, бигрәк тә инде укып күрсәтсәң нәрсә икәнен, менә монда шундый язган битләр. Әгәр дә инде ул инде бабасының исемен ишетсә, шунда укыганда, анда инде күңеле җимшарып китә, инде башкачарак карый башлый. Уйлый инде, бу кеше белә икән, чамалы икән, чынлап та бу бөтенләй инде теге килгеле чыктылы кеше түгел ахрысы, моңа ышанырга була дип. Шуннан да шактый кызык. Инде алга таба сезгә уңышлар телибез, шундый кызыклашышларыгыз күп булсын. Бергә булсын. Амин, иншалла. Менә шулай милләтебезгә хезмәт итүегез безне дә куандыра. Һәм мондый тавышлар һичшиксез халкыбызга алга таба да бер чыганак булсын. Һәм менә бу килгән китапларны инде Илдар әфәнде сезгә бүләк итәбез. Чөнки сез үзегез дә китап кешесе. Рәхмәт olsun. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең сирәк китаплар һәм кулъязмалар бүлеге мөдире Айрат Заһидуллин булды. Аның белән саубуллашабыз, бергә булыйк, бердәм булыйк.